Ильшат көрерге бүгін мұнда ярым финал Татар КВН лигасы. Әйдә Шаярт! Dünyada 1000-ден артық киностудия, 100-ден артық рус КВН лигасы бар. Һәм бірден-бір Татар КВН лигасы. Ол Әйдә Шаярт. Бүгін ярым финалның икенче өлеше. Соңгысы һәм бүгін біз бүтін финалистларның исемен беләчәкбез. Каршы алабыз. Әйдәгез командалар белән танышып китик. Шүпрәле районы, Шүпрәле мишәрләре. Бүген безнең белән дәвам итәбез. Алабуга шәһәреннән Бум КВН командасы килде. Иң ерактан, иң текә команда Мәскәү, понаехали! Һәм инде Балташ районы Иремшек КВН командасы. Барлык командалар финалга узырга тели. Һәм инде финалга узыр өчен смайликлар җыярга кирәк. Кемнең смайликлары иң күбе була, шул җиңде. Һәм кем моны хәл итәсең? Әйдәгез, жюри әгъзалары белән танышып китәбез. Татарстанның халык артисты, Буа дәүләт сатира театрының сәнгать җитәкчесе Раил Садриев. Бүтін дөнья татар яшьләре форумы рәисе Ленария Муслюмова. Татар эстрадасының иң романтик, нечкә күңелле җырчысы. Хәтта ул җырлаганда сандугачлар да тынып кала. Аннары бәләкәй сандугачлар балыкка килә. Илназ Сафиуллин, каршы алабыз. Җырчы, алып баручы юморист бугайда инде. Үзенә карасаң аңлап булмый, көрәшче булырга да мөмкин. Батыр малай, Айрат Ильясов. Оба! Киләсе жюри әгъзасы үзен өйдә кебек хис итә. Чөнки аның янында 4 татар утыра. Югары КВН лигасының финалисты, 4 татар командасының төп актеры. Хәзерге вакытта Татарстан Республикасының Шаяннар һәм Тапкырлар оешмасының директоры Ришат Гыймалдинов. Жюри әгъзалары әзер. Тамашачы, сез әзерме? Әлбәттә әзер. Һәм инде тагын бер кеше белән таныштырасы килә. Бүген безнең зур кунак Яңа гасыр телерадио компаниясының генераль директоры. Каршы алабыз Аминов Ильшат Юнусович. Командалар, традиция буенча без булдырабыз. Командаларны сәхнә артына озатабыз. Дуслар, бүген безнең 2 бәйге. Беренчесе сәламләү, икенчесе импровизация. Сәламләү бәйгесен әзрәк катлауландырдык. Һәр команда үзенең сәламләү бәйгесенә йолдызлы номер кертергә тиеш. Карыйбызмы? Әйдәгез, тикшерәбез. Кем кызыграк? Каршы алабыз беренче команданы. Ул әлбәттә Шүпрәле мишәрләре. Егетләр, финалга чыгар өчен сез нәрсәгә әзер? Әгәр дә без финалга чыксак, мин сезгә фаер-шоу күрсәтәчәкмен. Нинди фаер-шоу тагы? Алсын әйтмим, күресез финалда. Аха, менә бит, мишәрский подход бугай бу. Ярый егетләр, кемгә рәхмәтләрегезне белдерәсез? Иң беренче безнең рәхмәтебезне әйтәсебез килә Шүпрәле районы главасына Гафаров Марат Ринатовичка, начальник отдел культуры Сагдеев Зульфат Филаретовичка,
директоры біздің, Дом культуры біздің Шарафутдиновсан Данирочка, һәм біздің районымызға Шүпрәлі районына бик зур рахмат әтәсәбез келе. Рахмат бик зур, әйдәгез егетләр, кыздыргыз сәхнәне. Шүпрәле мишәрләре. Исәннәрмесез? 4, 5, 6. Илназ нешисең? Менә шунысы кызы, бу КВНда күп акча җыялар икән ул, Сезнең аңлавыша сәхнәдә мишәрләр. Илназ, карале, сиңа бер заказ бар. Районга кайткач Корбан бәйрәмен үткәрәсең әле. Онытмасам, менә крестик куйма әле. Безнең Шүпрәле районы бик үзенчәлекле, аңлатам. Безгә Ульяновск якын урнашкан. Менә тагын бүре күрсәт алам. Үбер бәрә күрсәтелмәдең инде. Ничегенде егетләр бер нәрсә дә юк. Безнең Чүпрәле авылында менә дигән кинотеатр бар. Ә безгә анарга карата миниатюра бар. Кинотеатрда булган хәл. Шәмсез. Сәмс, Нинди киноларыгыз бар бүген? Джокер, Бәясе күпме? 250. Мәгез. Короче, тыңла. Аха. Джокер башта аниматор булып эшләгән иде. Аннары баш итә кич үтерә башлаган. Яры егетләр, ярым финал. Безгә финалга узырга кирәк. Ашылыйбыз! Мишәр егете беренче мәртәбә крещениедә пророкка чумган. Маржа мине. Ну юк инде, Морж мин, морж. Футбол Рубин командасы җиңү сүзен гуглит иткән. Аңгыралар, хәзер аңлагансыздыр бит инде. Әйе. Ой, үлем бұл. Гафу итегез, тренер. Без нәрсә уйныйбыз әле? Сез аңлам. Бар шундый лицейлар, кайда бар тик егетләр генә укый. Күз алдына китерегез, шул лицейда соңгы кыңгырау бәйрәме. Хәзер традиция буенча сүзне безнең лицей директоры Нияз Ильяс улы Гайнетдиновка бирәбез. Бәрекәт. Рәхмәт. Хөрмәтле балалар, мин сезне соңгы кыңгырау көне белән тәбриклеймен. Сез бит минем күз алдымда үстегез. Сез бит минем илкәмдә үстегез. Кая бара тикте. Ярый. Ә хәзер безнең традиция буенча Сиц. Вальс. Эй. Күз алдына китерегез, мишәр малае ашта бик күп иттереп акча җыйган. Ну, малай, бу акчалар нәрсә була? Беләм. Казан арена экранында мультик карыйм. Юк. Точно. Үземә сыер алам, һәм көтүгә 9-да ебәрәм. Йокысы туйсын. Юк. Точно. Крымнан тагын бер күпер салдырам. Шүпрәлегә кадәр. Юк инде егетләр, юк инде. Ну, бер кызык әйбер уйлап таба алмыйсыз монда. Кил янымда, кил, менгез. Кил. Хош, шулай. Ну, сез бит мишәр егетләре, каршыгызда шул хәтле акция. Ну, неужели бер кызык шутка табып булмый инде? Ай Алла. Ана, инем ни? Мишәр абыеңны йыгланы. Давай. Күз алдына китерегез, мишәр мужиге ашта бик күп иттереп акча җыйган. Мин бу акцияга хатынның күкрәкләрен зурайтам. Яки зур күкрәк ясалган баннер элеп куям. Хәзер бит Казанда шулай эшлиләр. Юк. Таптым. Уфа шәһәренең исемен Базарный матак исеме кушам. Эшерелсеннәр генә. Юк, булай да булмады, юк. Иң яхшысы полицияны кире милицияга әйләндерәм. Булай да бер нәрсә дә эшли алмадылар бит. Ну, Абзый, ну. Абзый, безнең хәзер миниатюра бар. Булышыйс инде безгә. Ну, әйдә, булышып карыйк. Әйдә, Нәрсә?
Мишерлерде туйда шындай традиция бар. Бүлекне көрсәтеп берерге. Азат белән Алсу, мен сезгә 5000 салам. Бізден 10.000. Юсуповлар гаиләсеннән. Эй! Ышанмыйсызмы? Менә, ключи да бында. Бу бит машина ашкышы. Зараза. Грантов подарок. Шигыр. Құтлы болсын туйығыз, бізге өрнек болығыз, мәңгі бірге болсын тұрмыштағы юлығыз. Бүлек. Ну, үзем яздым. Істе баңа міне шушы үй. Бізге бүгін финалға шығырға болышты. Шөпшін, Шүпірәлі Мишәрі. Татарстан Республикасының Ғалескер Қамал театры артисті, Татарстанның ат қазанған артисті Фәнис абай Сафин. Фәнис абай, сөйләшкенсе, көпні сұрадығыз. Рахмет. Анышынан башларға керегі. Рахмет. Рахмет. Қарамында ес сом жетмей. Әйттім месен әсізешек дейіп. Мишер. Сахнада Шүпірәлі Мишәрләре. Рәхмәт. Шүпрәлі мишәрләрем, жюри әгзаларына иқтибар, нинди смайликлар қоябыз мекен? Так, Ойрат, Ришат, моңсу смайликлар қойдылар. 2 моңсу смайл, 2-сі елмая, 3-сі та елмая. 3 елмая тұрған смайл, 2-сі моңсу. Егітлер, нешіктір шулай, айдағыз бірнеше сөз, нешлеп, міне, Ойрат, сенен башлық. Сен бірінші тапқыр отырдың жюриге, сразу моңсу смайл қойдың. Бірінші тапқыр жюриде отыруыма қарамастан, бұл жігітлер бірінші тапқыр ғана көрмеймін. Мұңаршы аларының шығышлары көпке қызығырақ еді, ләкин мен бүгін сіздің жігітлер оңнамадым. Ғафу етігіз, нәрсәдір жейті бітмәді. Райла бешлі, нәрсәдір нендер сомнение бар. Мен ұқшыламын, білесің нәрсе, аңламадылар. Мені де кіші аңламай көпшілік. Мұнда бір диалектта сөйлешелер, өзімізше. Сізге ашады ма? Кімнің ашады? Әлбәтті. Өзімізше бет. Шүпрәлі, Буа білән күрші районлар бет. Алқышлар егітлерге. Егітлер, барысында ешіттігіз, әйдәгіз импровизацияда көрішебіз. Ұзатабыз сізні сәхне артына алқышлар білән. Давам етәбіз. Бізнің бит әлі Мәскәуден команда келді. Әйдәгіз қаршы алабыз. Понаехали КВН командасы. Финалға шығар үшін сіз нәрсеге әзір? Жырларға шундай тауыш белән. Тағын нәрсеге? Тағын енді соңғы ыштанны салып береге әзір. Менә бит юмористлар Мәскәудән келген. Егетлер, қызлар, кімге рәхмәтләрегезне білдерәсіз? Ең біріншіден біз рәхмәтебізне әйтәсебез килә, әлбәттә безнең Мәскәү татар автономиясына. Безне менә финалга хәтле шулай итеп безне ничек дип әйтергә, матур итеп озатып, безнең өчен теге жан атып торалар. Рәхмәт сезгә, Мәскәү татар автономиясы. Рәхмәт бик зур. Әйдәгез, кыздырыгыз сәхнәне. Мәскәү, понаехали. Salam Tataristan, salam Qozon. Мәскәү понаехали командасы исәнмесез? Қадірлі достар, бұл біздің Рафис Атақас. Бұл біздің Юличка Маржушка. Сіздің сұрау туадыр, не үшін Юли шундай қияфәттә шықты? Біздің команданың спонсоры Юличка. Ол соңғы ыштанын да салып берді. Салып беруін берді, қысып тұра ыштаны. Юличка, нишләп сен шундай қияфәттә шықтың, ә? Конкурс красоты был мы мне? Кем әйтті бұлай дейіп? Мне шылтыраттылар. Шылтырат, шылтырат. Айваз. Күптен түгілігіне тойын өтті. Ала ярамы бітін. Кстати,
Бұл бит менің телефон, бер әлі мұндай. Орысшаларға звонит екен уже орысша қызларым. Эх, алдадыңыз. Так. Менің бір қошанда ата қаз білән өзіміне қалғаным үйді. Нәрсе тұрында аның білән сөйлешірге. Пенсия тұрында да бір нәрсе де білмейм бейді. Бұл маңқамалы білән бір қойшандай өзіміне қалғаным үйді. Қазір пенсия тұрында шайыр табашылар енді. Әхә, ата қазны пакет білән қорқытырға керек. Неге пакет шығарды ол? Сәйір егіт. Так. Сөзіне бір әнешік башлап жіберге керек. Башыға нәрсе келе шунай. Башыға нәрсе келе шунай. Башыға нәрсе келе шунай. Экскаватор! Сен мендеп соңғы тоқталышым, жүресіне өзейттің. Егетлер, мен әзір. Башлыбыз. Мәскәй. Тұқта. Келелі мұндай. Келелі мұндай. Мұнамда басалы. Мұнамда басалы. Әйт. Мәскәй. Үскәрәк мен әлі тағын. Әйтел. Мәскәй. Мұнамда рақтағын. Нишләтесің сен оны? Соң ішітмейсің міне. Пашылды. Үскәрәк көтерем антеннысы тұтсын үші. Оның арқасында түгіл бит ол. Теле арқасында. Нормальный аны тел. Бейлемәгізінде шул татар тіліні. Так, жігіттер, финалға шығарға керек. Бұршылмағыз. Мен профессиональный актер, өзем ойнайым. Болырға мы, болмасқа мы? Міне қойда сұрау. Туқтале, солырға ма, салмасқа ма, міне сенен сұрау. Шулай ма? Қазір көрсетемін сені. Менем Юлия білен бір қойшанда өзіміне қалғаным жоқ. Мәшкеу деп шағыртсам, аңламас. Менем тұрында нәрсе ойлым екен. Хәзер уен біткәш, мин Казанда Баумында гулять итәчәкмен. Шопинг! Абау, мин уйлаганда шундый саф, әхлаки, мөкаддәс, татар телендә сөйләшәм икән. Юлия, әлі туған ауылыма барабызмы? Мамадышқа ма? Жоқ инде, ресторанға. Мамадышта ресторан бар ма не? Юрик! Мәскен Юрик! Салырға ма? Сал! Бұл нәрсе бош бит. Соң, бұл бит миниатюрығына көрсетеміз, КВН шойарабыз. Мұның білән шойырға ярамай. Ярик! Мескен Ярик! Мендеп соңғы тоқталышым, жүресіне өзейттің. Әйдәгіз миниатюраларға көшейік. О, пенсионер дұрыс сөз айтты қараңыз әлі. Сен мендеп соңғы тоқталышым, жүресіне өзейттің. Мындай кіші де бар. Тире аз болған малай физкультура дәрісінде. Башлыбыз. 1, 2. 1, 2. 1. 1 секунд, хәзер киләм. Сен мендеп соңғы тоқталышым, жүресіне өзейттің. ТНВ каналы мөмкин болған барлық сериалларны татар тіліне тәржеме етіп бітірді. Сыңғы шикте хайваннар дүниясы қалды. Қарап кетейік. Қойда ердің сетені бұй? Қойда ердің күзге қара? Қойда ердің, сиғайды? Айбас Садыров қойсаяқтан келер мекен? Теге яқтап, әне келе. Ләкин о қатыны білән, олем екен. Завадабы, бірін месі қабадабы. Бір ой іші бересің, ауылда балалары қойшата. Братан нәрсе бұл? Білмем, кеттік мұна сәйір нәрсе бұл. Соң, доңыз бит бұл, халел түгіл.
киттік мына ашамайбыз, біз татар аюлар, тайдық мына, тайдық брат. Тукталышым, йөрәк сине үзиттә. Яратығыз татар тілін, қарағыз ТНВ каналын. Хәмінде сіздің біле... Тоқтали, бізге бит Йылдыз шақырға керек. Ненде Йылдыз? Yok. Біз Йылдыз шақырып тұрмадық. Не үшін дегенде, bütün татар эстрада артистлары Мәскәугә ұмтыла. Мәскәугә. Шуңа күрә біз жюри әгъзаларын Мәскәугә қонаққа шақырға булдық. Ура! Мәскеуге барамыз. Икен. Әтей! Нинди әтең болсын о сенің? Соң ишетмесең мені тауышларды. Татарстанда 2 кішідегі аңды тауыш бар. Менде һәм әтейде. Әтей! Әтей, қадірлейсің ме? Мен кішкене шақта, біз сенің біле балыққа бара едік. Ей, қоян қадірлейсің десейін, балыққа барған сайын бір нәрсе қадірлемеші қойтасың. Міне шында, мен қайтып кеттім, а сен қалдың буада. Әтей, мен де бит. Сенің кебек талантлы егет, қазір көрсетем. Әтей жылай үкіріп, суда батқан балық кебек. Шу әтей жылама, аш театр буада. Әтей, бір гіне сұрауым қалды. Бүгін сенде қонсам ярық ма? Динар, сен хаман ұрын тапманың ма бізге қонарға? Қымыш олам әлі, міне бит сөйлешем. Ярый ма? Ярый дейді, ярый! Сіздің үшін Мәскәу Понаехали командасы. Рахмет Қазан, яратабыз. Понаехали, Мәскәу шәһәре. Раил абы елмая, Илнас елмая, Айрат елмая, Решат елмая, Ленария елмая. Құтлыйбыз сізні. Тоқта. Әйдәгіз тыңлап кеттік. Ленария, әйдә сенен бір неше сөз. Мәскәу татарлары, между прочим, әйдә. Көптен түгел генә барып кайткан идек. Шундай Юлечка кызык булды бүген. Шундай матур, әдәби, саф телендә уйлый икән ул. Алкышлык. Шул. Илнас. Юлечка гына түгел, бүген шулай ук сезнең командада яңалык. Рафис абыйны күрдек, шулай бит. Алкышлык әле яңа катнашучыга шулай ук. Һәм әлбәттә яшерен батырын түгел, шундай профессиональ актер Динар алдында баш иям. Рәхмәт. Команданы ярып шығасың. Бик яхшы. Шыннан да ризалашам. Егетләр, кызлар, әфәрин. Әфәрин, сезне алкышлар астынан озатабыз сәхнә артына. Импровизацияда күрешербез. Ярый, дәвам итәбез. Безнең тагын 2 команда калды. Һәм инде әйдәгез, каршы алабыз. Алабуга шәһәре Бум КВН командасы. Финалга чыгар өчен сез нәрсәгә әзер? Финалга чыгар өчен беләсеңме? Жюри әгъзаларының капка төбендә бүтән корны кырып бетергә ризабыз. Әзер торабыз. Ого, туктале, сез 4, алар 5. Тагын Фәридә Якуповның
ешқонда кім қор кірей? Біз бейт аңа дүртіміз бірге барашақпыз. Ярый, әйдәгіз егілер, кімге рәхмәтләрігізні білдіресіз? Рахмәтебізні Қозан Федераль университетінің Олабуға институты директорына һәм Олабуға районы главасына жеткіріп қалабыз. Рәхмәт бик зур, егітлер, әйдәгіз. Моншығыз, қыздырығыз, қаршы алабыз. Бум, КВН командасы. Қаршы ал Қозан, біз Алабуғада, шүрші таныш күйге, қошылығыз бізге. Ол аяңы электр шыбығынан. Рахмат. Сәлем Қозан! Қайырлы кеш Қозан. Міне бит, бұл күнде келіп жетті. Ярым финал. Егітлер, көптенен көрішкеніміз жоқ. Ненде яңлықларыңыз бар? Менә мин күптән түгел генә кулинария курсларына язылдым әле. О, һәм нәрсә? Җегетләр, сез мине котлый аласыз. Минем иртәгә беренче кекс була. Егетлер, тузға язмаған сүз сөйлейсіз. Али, құтқар сен қарышын. Менә мин яңа көрәш түрен уйлап таптым. О, анысы нишек була? Кунг-фу белән Алабуганы берләштердем. Һәм нәрсә килеп чыкты? Алабуга. Фу. Али, җитте. Син бит булачак укытучы. Әйдәл синең белемеңне тикшереп карыйк әле. Мин сиңа урысча сүзләр әйтәм, ә син тәрҗемәсен. Давай. Татарча. Әйдә. Животное. Хайван. Свинья. Харам. Блюдо из мяса. Колбаса. Месяц без блюда. Ураза. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда яңа гына Татар Лига КВН сәхнәсендә ураза турында меңенче мәзәк яңгырады. Әйдәгез әле шушы Алабуга шамкаен бүләкләп үтик һәм сорау бирик. Әйтегез әле, сез бу мәзәкне каян уйлап таптыгыз? Мин бит укытучы аиләсендә үстем. Бездә һәр көнне ураза. Менә шундый инде ул бум КВН командасы. Башлыйбыз! Сәлам Олимпийский! Юк инде Казанский! Ярый, дуслар, Керәшен авылларында яшәүчеләр үзләренең малларына кеше исемнәре кушалар икән. Шулай итеп, күз алдыгызга китерегез, бер ир-ат үзенең сыерын эзли. Димон! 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 Нәрсә булды? О, сәлам Дмитрий. Минем сыерны күрмәдеңме? Юк. Кая йөрисең ул, а? Гектор! Гектор! Минем инглиз теле укытучым әйтмешли, нәрсә childrenнар, әйдәгез дәвам итик. Күз алдыгызга китерегез, урамда булган хәл. Кеше, теге подъездга барган. Кара. Син 20 ул жигит белән, ул кичәгенә башкасын узатты. Шулай мине. Все, мин сине ташлыйм. Син нәрсә эшләдең соң? Хәзер дустым, көтеп кенә тор. Һәм кофтамны да ал. Туган көнең белән дустым. Так, достар, жиылығыз әлі мұнда барыңызда, жиылығыз әлі. Қойдасыз? Сіз аңлайсызмы, біз бүгін финалға өте алмайшақпыз. Неге алай дейсің? Чөнки бізге қарсы ойнаған барлық командада да қызлар ойнай, ә бізде бір қыз да жоқ. Бізге бизек керек. Туктатыгыз әле КВН-ны. Егетләр, сезнең командагызга кыз кирәк дип ишеткән иде. Әйе, әле эзләргә ярдәм итәсеңме? Айнур, җитте. Игътибар итмәгез, ул безнең шундый. Лилия Хайруллина. Точно. Карале, үзегез йолдыз шакыргансыз, кемне шакырганны да белмисез, ә? Егетләр, туктагыз. Бу бит Лилия түгел. Миндә аның номеры бар. Хәзер мин аңа шалтыратам. Алло, мин сәхнәдә сөйләшә алмыйм. Ярый. Күрдегезме? Ул сәхнәдә сөйләшә алмый. Юк,
Мен аңламайм. Сіз не нәрсе деп мында шақырып кетірдіңіз, Yok, bu barısı da şayartı üye elbette. Biz sizni bir maqsad bilan gina chaqirdik. O'tna qarag'iz, mana bunda kamera bor. Mana bunda kamera bor. Mana bunda rejissyor o'tira. Ham eng muhimi, bizning chiqishimizni TNV kanalidan ko'rsatishaklar. Oo, TNV. Ayi. Bilasizmi? Men o'ylayman, biz sizning bilan bir-birimizni anglaymiz. Naqta shulay, biz hozir sizning bilan yangi klip tushirashakmiz. Sizning burushingiz bek tag'odi. Motor etib jirg'izni jirlag'iz. Albatta. Ketdik. Do'stlar, silashgan shaydagiz. Hazır özgəre olasın, əli yasasan bir xata sen özgəre olasın. Bu ömür yolunda ələ işləp qarasın, son bulurğa deyiş tügül sen özgəre olasın. Bulda jitdə, sen hazır özgəre olasın, əli yasasan bir xata sen özgəre olasın. Bu ömür yolunda ələ işləp qarasın, son bulurğa deyiş tügül sen özgəre olasın. Sen tuğan, üstün sen özgəre olasın, qaysı yok qayrətli. Özün sanarsın, bizge qara örnek olmay algışqanını anlarsın. Dostun bolsan, şaqır olda qarasın. Ağır tuğlar uzğansın, öpkengni biz qalsın. Türlü istirtkişler bilen oğlu yaratlansın. Eli soң tügel, tuğan arattırasın. Seni sıyar güçlü, sen özgere alasın. Афуйтеге секретарь этот, перезаписать придется, то уж я сам надо. Hürmetli dostlar, sizin qarşınızda Liliya Xayrulina idi. Aytag'iz, olqishlıyıq hali. Bek qatı etib. Liliya Xayrulina. Rahmat yigitlar. Ham endi oxirida narsa aytasi kela. Bizning o'zimizning suygan yorlarimizga muhabbatimizni anglatib o'tasi kelgan edi. Rufiya, men seni yaratam. Go'zal, sen mening jimishim. Maryam, sen mening muhabbatim. Boom KVN komandasi. Rahmat. Valla buğa Boom KVN komandası. Birse buldum bunda. Yari jüri a'zolari nindi natija qo'yasiz? Так, Oyrat yilmayam. Ленария Yılmaya, Rail abi Mansur Smile, İlnas Yılmaya, Reşat Yılmaya, 4 Yılmaya тұрған Smile, бірісі Mansur. Yigitler, mena şunday natija. İlnasның dagın сөзі бар, İlnas Fiulin. Дұрысын aytganda, o'tgan yo'li sizni qaraganda kuchliroq bo'ldi o'yining'iz, lekin bu yo'li siz mana shunday priyomlar yordami bilan eshiktir yerib chiqdingiz ayvit. Ham dag'in bir narsasi suyundirdi. Nomerlaringizning oxirina tova sahnada ikkigina yulduzni ko'rmadik. Birisi Liliya Xayrulina bo'lsa, mana bu oq kulmakdan aning shin yuzi Rosamaxa Hugh Jackman'ga mana shulay Uşağın biteyvit, şınlap. Elbette. Şuna göre, mana Hugh Jackman bilan gina da yarıb çığa alar ediniz. Şulay, rahmet. Rahmet İlnas. No, yaxşıрақ buldura alasız, yaxşıрақ da bula ala. Supergeroy İlnas sözünü aytdi. Tağın var mı neticeler? Yarı, yigitler, bek zor rahmet sizge. Mana şunday natija. Mstители komandası, sağ bo'ling'iz. Davom etamiz. Boltaş rayonu Irimshik KVN komandası. Finalga шығар үшін siz нәрсеге әзір? Biz әзір әйбәт шығыш ясарға. Aha, anlaşıldı. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтләрне Яктыел колхозы председателенә һәм Биектау сөт май комбинатына белдерәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Әйдәгез, егетләр, кызлар, кыздырыгыз сәхнәне, каршы алабыз. Болташ Irimshik KVN командасы. Koyda aşağı bu bulutlar, koyda bite yollar. Koyda legemizden gitkeş yuramda kıymalaylar. Сидип тұрам, шүпірі екен.
Исәнмесез, сәхнәдә Эремшек КВН командасы. Чыгышыбызны Ринатның тугашта әйткән беренче сүзе белән башлыйсы килә. Аңламадым, ә алкышлар кайда? Танышып китик. Бу Әдилә. Әдилә үзенә егет эзләргә килде. Әдилә, булышыкмы? Әйдә. Әнә. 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 Сен хәзер бөтен залга төртеп чыгасыңмы? Әйе, мин шулай үземә әти таптым. Бу Аяз. Ан авызы нәрсә әйткәнен колагы ишетми. Булат, браво, менә мондый вайнна төшерә. Бу Ринат. Ринат танылган кешеләрне күрсәтә белә. Менә Раил Садриев, Илназ Сафиуллин. Менә Ивар Садыров. Ә татар малай? Мин танылган кешеләрне генә күрсәтә беләм. Кем булды бу? Урлый торган әби. Бу Рузель, ул шукынган. Кем? Минме? Чыгышыбызның яртысы узды инде, кая йөрисең, шукынчык? Тукта, сез нәрсәгә миниатюра күрсәтмисез соң? Зал җылынмады әле. Тагын 1-2 минутка куеп торырга кирәк. Болай да ярый. Дуслар, бездә бик тә сөенечле хәбәр бар. Авылыбызда яңалыклар барлыкка килде. Кичә Әҗәткә ипи алдым. Шуннан Әҗәт абый рәхмәт әйтте. Кичә көзгене ваткан идем. Нәрсәгә? Аннан миңа бер хәшәрәт карап тора иде. Беләсеңме, нәрсә белдем? Зиратта пычмакта сакчы утырса, нәрсә була? Нәрсә була? Живой уголок. Кара юмор. Әйе. Кара юмор, бер көлүен, бер гынах. Кара юмор. Я, гынах җыйма. Узган аны председательнең өе янды. Шуннан Халыкның Сабантуйда да болай сөенгәне юк иде әле. Беләсеңме, минем бабай хәзер комик. Ничек инде? Комада ята. Уф, ардык. Аннар артамасын. Ярар. Монысы кем иде? Танымадым әллә? Күрше командадан Зәябисе. Зәябисе? Сүгенмәгез. Безгә бу чыгышка йолдыз чакыра куштылар. Без чакырдык, каршы алыгыз. Дөресен генә әйткәндә, без үзебез дә белмибез бу костюм эчендә кем булганын. Әй, Йолдыз, син сальто ясый беләсеңме? Юк. Димәк, Газманов түгел. Газмановта булмагач, кем була ала инде тагын? Бу кием белән сальто ясап була дип уйлыйсызмы? Ә салсан? Салсаң барса да була. Димәк, бу сала торган кеше. Аңладым, бу бит теге ни?
Любой артист бола. Сен шыпшақлар белән кашышлы уйныйсың ма? Юк, мин Ленар яшен түгел. Ә син винарист түгелме? Юк, ул монда сыймас иде. Әйе, сәхнә бәләкәйрәк шул. Солдыр әле. Бу бит мин, Рамил Закиров. Йолдыз. Былай Рамил Закиров. Ә менә былай Йолдыз. Так, кем була ала микән бу костюм içinde? Солдыр әле, миңа җайсыз моның белән. Рамил син ул? Газманов дип торам. Әти яңа төрмәдән чыккан абыйга әйтмешли, чыккансың икән булыш. Нишлим соң? Җырлап күрсәт. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар бар иде. Әйттек ишенде елмаймыйча. Елмаймыйча сәхнәдә чыгыш ясап буламы инде? Рамил, без шулай инде 2 уенны рәттән җиңдек. Ну ярар. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар бар иде. Ну ничек? Начаррак. Әйттем бит елмаярга кирәк дип. Ю, монда анда эш түгел, синдә. Дуслар, сәхнәдә татар эстрадасының иң дәртле җырчысы чыгыш ясады. Олег Газманов. Рәхмәт, Рамил Закиров. Дөрестән дә әйткәндә, Рамил Закировка бик зур рәхмәт безнең белән чыгыш ясарга булышкан өчен. Үзенең костюмын киеп килде. Чыгышыбызны Ринатның тугачта әйткән икенче сүзе белән тамамлыйсы килә. Әни, киен әйдә, кайтабыз. Балдаш! Раиләвы Елмая! Хайрат, Ришат, Ленария, Илназ барысы да Елмая торган смайликлар! Әфәрин, әфәрин, егетләр! Рәхмәт, егетләр, кызлар, сезгә зур рәхмәт, алкышлар! Озатабыз сезне сәхнә артына! Ярый, моның белән безнең сәламләү бәйгесе тәмам. Һәм инде без импровизация бәйгесенә күчәбез. Барлык командаларны сәхнәгә чакырабыз. Алкышлар астыннан. Импровизация бәйгесе, дуслар, без оештыручылар ниндидер яңалыклар таптык. Һәм инде хәзер ул яңалыкларны экранда күрсәтәбез. Командалар шул яңалыкларга ниндидер комментарийлар яки кызык җавап әйтергә тиеш. Башлап җибәрәбез импровизация бәйгесе. Һәм инде безнең беренче яңалык карыйбыз экранга. Татарстанда шикәр шөгендере уңышы узган ел күрсәткеченнән 31,7%-ка артык. Так, алабуга. Безнең киләчәк шикәргә күмеләчәк. Балташ. Температурасы күтәрелгән бай. Балташ кыздыра. Әйдәгез, икенче яңалыкны Сызрында татар телен өйрәнү проектының 4нче этабы башланды. Сызрында, Мәскәү. Ленария, нишләп Мәскәү дидегез? Сызрын бит. Балташ. Хәзер Сызрында татар сүгенү сүзеннән кала башка сүз дә беләләр инде. Браво. Беренче этап ул как раз теге сүгенү сүзләре булгандыр. Ярый,
Давам итәбез. Киләсе яңалык. Мөнир Рахмаев. Хатыным белән чит илгә күченеп китергә җыенабыз. Мөнир, әйдә, чүпрәле. Мөнир, Башкортстан ул чит ил түгел? Кызык. Балташ. Ниһаять ул аны үзе аңлады. Әйбәт. Алабуга. Чит илгә аны үз хатының белән йөрмиләр бит инде. Так, Балташ. Мөнир, күзлегеңә башта лупа ал. Ярый. Моның белән безнең импровизацияның беренче өлеше тамам. Без күчәбез икенче өлешене, әлбәттә инде жюри әгъзалары үзләренең яңакларын әйтә. Әйдәгез, Ришат Гималдинов. Утырып кына сорау бирәм. Дуслар, менә хатын Мәскәүгә китте дамы? Кичкырын нишлим икән, әйтегез. Так. Хатын Мәскәүгә китте. Кич белән нишлим микән? Так, Шүпрәле. Кичкырын нишлим икән? Мөнир Рахмаевдан сорагыз, ул белә инде. Көндез эшли бит ул. Ярар. Ярый, көлмәгез. Менә бу мәзәкләрне калдырабыз специально менә. Ярамый, көлмәгез дим. Кичкырын нишлим икән, карале. Полный ответ можно? Хатын Мәскәүгә китте, беләсеңме? Кичкырын нишлим икән? Кичкырын нишлисең белмәйм, хатының нәрсә эшләп йөри анда. Мәскәүләр. Так, рәхмәт Ришат. Тагын сорау Раил абый, Раил Садриев каршы алабыз. Мин беренчесен басып әйтәм. Мишәрләр татарның каймагы. Катыгы, кефире, ремшеге, кырты кем аның. Так, кызык сорау Алабуга. Башта сорау. Мишәрләр татарның каймагы. Катыгы, кефире, ремшеге, кырты кем аның. Керәшеннәр. Кызык. Мишәрләр татарның каймагы. Да ты что? Катыгы, ремшеге, кефире, кырты кем аның. Раил абай, менә цын мишәре буларга тем. Иремшеге, катыгы, каймагы менә монда ярым финалга килеп җитәлмәгән калганнар менә шул нигә керә инде отходка. Алкышлар Мәскәү, Харбалташ. Мишәрләр татарның каймагы. Катыгы, кефире, ремшеге, кырты кем аның. Ремшеге Балташ. Менә бит. Туктагыз әле Алабуга. Мишәрләр татарның каймагы. Катыгы, кефире, ремшеге, кырты кем аның. Анысын белмәйм, но майонезы Алабугада инде менә. Дәвам итәбез, бик зур рәхмәт Раил абый. Һәм инде тагын бер сорау Илназ Сафиуллин. Рәхмәт. Исәнмесез? Минем сорау булайрак. Мин һәр иҗат кешесе кебек йокларга яратам. Сорау булайрак. 3 ай элек әти булдым. Хәзер йокы туймый. Нишлим? 3 ай элек әти булдым, Аллага шөкер. Йокы туймый. Нишлим хәзер? Йокыга мәхәббәтегезне бетермәгез. Философский мәзәк булды бу. 3 ай элек әти булдым. Йокым туймый. Нишлим? Берәр кичнәне Ришат янына барып кайтыгыз. Хатынны Мәскәүгә җибәреп. Динар, менә Аллага шөкер 3 ай элек әти булдым. Йокым туймый хәзер. Нишлим? Малай эшлә, малай. Килештек. Илназ, бик зур рәхмәт. Әйдәгез әле Илназны котлыйбыз. Рәхмәт. Алкышлар белән әти булды Илназ. Зур инде. Моның белән безнең импровизация бәйгесе тамам, дуслар, алкышлар. Барлык командаларга. Һәм инде хәзер беләчәкбез, кем безнең финалга чыга, нинди 2 команда. Әйдәгез, смайликларны карап китик, жюри әгъзаларына барлык игътибар. Башлап җибәрәбез. Шүпрәле мишәрләре, сезнең нинди нәтиҗә? Так,
2 Smile Yılmaya, үшісі Моңсу. Менә шундый нәтиже. Дәвам итәбез. Алабуга шәһәре Бум КВН командасы. 2 Smile Yılmaya, үшісі Моңсу. Ярый. Дәвам итәбез. Мәскәү шәһәре. Безнең нинди смайлар. Понаехали КВН командасы. 3 Smile Yılmaya һәм 2 Моңсу. Рәхмәт. Һәм инде Балташ Эремшек КВН командасы. Нинди нәтиже? Барлык смайликлар Yılmaya, дуслар. Котлыйбыз. Һәм инде әйдәгез нәтиҗәләр белән танышып китик. Шүпрәле мишәрләре безнең 5 смайл алкышлар Шүпрәле мишәрләренә. Алабуга Бум КВН командасы 6 смайл. 6 смайл. Җыдылар алар. Һәм инде икенче урын һәм финал Мәскәү шәһәре 8 смайл. Алкышлыйбыз. Һәм инде бу уенның җиңүчеләре һәм финалистлар Балташ Эремшек. Алкышлыйбыз. Шулай иттереп, безнең финалда 4 команда. Ул әлбәттә Мөслим, Кырмыскасы Мөслим районы. Арча районы Алсу КВН командасы. Мәскәү Понаехали һәм Балташ Эремшек. Ләкин безгә финалга кирәк 5 команда. Жюри әгъзалары, сездән сорыйбыз. Тагын нинди bir команданы финалга алабыз. Каршы алабыз Яңа гасыр телерадио компаниясының генераль директоры Илшат Юнусович Аминов. Илшат Юнусович, нинди команданы финалга алабыз? Аңладым, монда кунакларга да сүз бирәләр икән. Правда, депутатларны бик хурладылар, бүген җуклый алмам. Икенчесе, өченчесе мен юморны аңлыйм. Финансированиеда карарбыз, яме? Менә бит дуслар. Рәхмәт бик зур. Безгә дә эләкте. Чөнки бу эшне киләчәктә дә алып барырга кирәк. Бу бик зур эш, бу татар юморын, татар мәдәниятын үстерә торган әйбер бездә. Әле монда бу командадан президентлар да чыгар дип уйлыйм, чынлап та шулай. Әмма ләкин узын сүзнең кыскасы, ул 5 бармак Мамадыш командасы. 5 бармак. Бик зур рәхмәт. Дусларыбыз, тиздән финал. ТНВ телеканалында һәр якшәмбе көнне кичке сәгать 4-тә карагыз безнең Әйдә Шаяртның уеннарын. Һәм инде моның белән безнең ярым финал тәмам, дуслар. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт командаларга. Зур рәхмәт жюри әгъзалары. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.